Алар өчен тавышны саклау бәһасез кыйммәткә ия. Республика клиник хастаханәсендә табиблар үз пациентларының гомерләрен генә түгел, тавышларын да саклап кала. Биредә бөтен республикага һәм якындагы төбәкләргә бердән-бер фониатрия үзәге эшли. Белгечләр операцияләрдән һәм салкын тию авыруларыннан соң тавышны җайга салырга булыша. Александр Шопин хастаханә табибларына рәхмәтләрен әйтә җырлый. Бер ара җирче егетнең тавышы бетеп торган. Белгечләр давалаганнан соң тавышы кабат ачылган. Операция. Операцию мне сделали на сонной артерии, удалили тромб. Минем йоко артериясенә операция ясадылар, тромб алдылар. Шуннан соң тавышым юкка чыкты. Беренче вакытта башкалар белән аралашу бик кыен булды. Сөйләшә алмадым. Хәзер тавышым элеккечә чыга. Александр Казандагы музыкаль төркемдә уйный һәм җырлый. Концертларны кичектереп торганнар. Александр ярдәм сорап фониатрия үзәге табибларына мөрәҗәгать иткән. Биредә табиблар тавышны торгызу белән шөгыльләнә. Пациент как пел до восстановления. Александр башка пациентлар кебек тернәкләнү курсын уза. Сеанслар вокал дәресләренә охшаган. Беренче нәтиҗәләр берничә айдан соң беленә. Без башта пациентны тикшерергә, аның авыруына тулы анализ ясарга, социаль статусын ачыкларга тиеш. Сөйләм функциясе гына түгел, ә кешенең сәламәт яшәвен тәэмин итү, үз һөнәренә әйләнеп кайту мөмкинлеген тудырабыз. Бу мөгаллимнәр сөйләмгә бәйле башка һөнәр ияләренә аеруча мөһим. Фониатрия үзәге бөтен Татарстан һәм якындагы төбәкләр өчен бердән-бер. Ай сайын биредә 10 пациент тернәкләнү уза. Коронавирус йогышын кичергән кешеләр дә мөрәҗәгать итә башлаган. Отмечают сухой кашель, осиплость голоса и нехватка дыхания, затруднение. Еш кына кыры ютәлне тавышның көчәюен, сулыш җитмәүне, аның авыраюын билгеләп үтәләр. Тавыш бозылуының сәбәпләре күп. Ул күбрәк сөйләм белән бәйле һөнәр кешеләрендә, тәмәке тартучыларда, операция ясаткан кешеләрдә очрый. Белгечләр тавышны кабат кайтару өчен төрле сыналган алымнарны кулланалар. Тернәкләнү курсы диагнозга карап билгеләнә. Күпләр элекке эшләренә әйләнеп кайта. Кешеләргә кирәкле эшләрен дәвам итәләр. Искәндәр Гыймалдинов, Фирүзә Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.